Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында кыскача. Татарстанда грипп һәм солкын тию белән авыручылар саны арта, сыйныфлар карантинга ябыла. Шоллы мәктәпләрендә вазгыять нинди? Бәхетле тәмамланган тарих 10 күзәк белгечләре Казан кешесенең шишен алганнар. 35-нче мәктәпнең 92 сыйныфында уку процессы өлешчә туктатылган. Татарстанда 2 мәгариф учреждениесе тулысынча ябылган. Грипп һәм солкын тию белән авыручылар саны 20%-тан артыграк булса, бу рөхсәт ителә. Республика Роспотребнадзор хезмәте мәгълүматлары шундый. Шоллының мәгариф учреждениеларында иртәнге фильтрлар үткәрелә. ОРВИ билгеләре булган балалар ачыкланган очракта аларны өйгә кайтарып җибәрергә мөмкиннәр. Бу авыруны укучылар коллективына юктырмас өчен эшләнә. Мәктәпләрдә башка профилактик чаралар да кулланыла. Нинди чаралар һәм автокалада ничә сыйныф аерымланган, бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. 1 декабрьдән шәһәрнең 19 мәктәбендә 82 сыйныф укучылары аерым укуга җибәрелде. Сыйныфлар 3-4 көнгә ябылды. Кайберәүләр уку процессын торгыздылар инде. Әмма Россия Герой Сергей Чебнев исемендәге 56-нчы мәктәпнең 4-нче Д сыйныфы киресенчә карантинга җибәрелә генә. Балаларның күбесе авырый, шуңа күрә мәгариф учреждениесе хезмәткәрләре шундый карар кабул иткән. Безнең мәктәптә иртәнге көннән 4-нче Д класс шикләштерелә укудан, чөнки 26 укучының 10-сы бүген көндә авырый. Калган классларда вируслы инфекциялы авыручылар балалар саны азрак. Укытучылар әйтүенчә, иң сәламәт сыйныфларның берсе 4-нче В1дә бер генә бала авырый. Калган балалар дәресләргә йөриләр һәм иммунитетны ничек ныгыту тәҗрибәсе белән уртаклашалар. Я ела лук, множество всяких вкусных, полезных фруктов. Они мне очень помогают, и я уже как несколько лет не болею вообще. Мне ставят прививки примерно раз в год. Ну, иммунная система, конечно же, укрепляет. Мен урамда йөрим, жылы киенәм и лимонный чай эчәм, бик тәмле. Дети часто гуляют, когда есть возможность, это окружающий мир, то есть на прогулку выходим. Урок физкультуры тоже на улице проводим. Дети, поэтому, по-моему, достаточно закаленные. Өстәлләрдә туралган суган һәм сарымсак, теләсәләр укучылар аларны ашыйлардан. Мәктәп хезмәткәрләре сүзләренә караганда, дәрескә кадәр һәм аннан соң биналар җиләтелә, дезинфекцияләнә, ешрак дымлы җыештыру үткәрелә. Укучылар арасында авыру очраклары артканда, туклану рационында витаминнар күбрәк кулланыла. Безнең ашханәдә балалар өчен көн саен витаминлаштырылган салатлар һәм витаминлаштырылган эчемлекләр бирелә. Бу рацион белән без балаларның авыручы балалар күләмен киметәбез. Мәктәп хезмәткәрләре әлеге профилактик чаралар нәтиҗәсендә авыручы укучылар саны әлегә әз дип ышана. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Телевизордан пациентны коткару тарихын күреп ярчаллыга килгән. Онко үзәк белгечләре 85 яшьлек Казан кешесенең шишен алганнар. Ират үзен яхшы хис итә һәм инде хатыны белән бергә хастаханәдән чыгарга әзерләнә. Тулырак Лилия Гатина материалында. Зөбәрҗәт Ахмаева шатыгыннан күз яшьләрен тыя алмый. Ул ире белән 44 елдан артык Ярчаллыда яшәгән, балалары үскәч Казанга күчеп китәләр. Җәй көне хатын иренең бәвелендә кан күргән, табибларга мөрәҗәгать иткәннәр. Белгечләр мочеточникта шиш диагнозы куя. Хайдар Ахмаевны операциягә алалар, ләкин аның хәле кинәт начарлана. Кан басымы төшә. Гаилә алга таба нишләргә белми. Біз ең бірінші телевизордан көрдік. Телевизордан передача болды, сіздің енді міне шушпы диспансер турында. И біз документларын жиздықта шушында келерге ойладық. Аллаға шүкір келдік. Бізді қабыл еттілер, жылы қабыл еттілер. Зөбәрҗәт Ахмаева улына шалтырата, алар шунда ук Ярчаллы онко үзәгенә барырга карар кыла. Опухоль полностью перекрыла отток мочи из почки. Из правой почки, которая, по сути, начала погибать, поэтому пациенту в другом медицинском учреждении была наложена нефростома для того, чтобы спасти именно правую почку. Отток шел, получается, по нефростоме, неестественным путем. Изучив все документации с нашими коллегами, обсудив с ними план лечения и возможные риски,
получив согласие от пациента, введя в курс родственников, мы пошли на эту операцию. Пациентның яшында элек яман шыш аркасында үпкәсенең бер өлешен алуларында исәпкә алып куркынычлар шактый зур булган. Была удалена правая почка вместе с мочеточником полностью до мочевого пузыря, то есть это весь процесс, и лимфатические узлы. Поэтому, учитывая, что стадия процесса у пациента ранняя, мы надеемся на то, что больше ему операция не понадобится. То есть сейчас он излечен от этой болезни и поправляется. Бүген инде бәхетле Ахмаевлар гаиләсе хастаханәдән чыгарга әзерләнә. Хәлегез Аллага шөкер. Аллага шөкер. Йөрим, ашыйм. Сикермим генә. Сикер ярамый. Табибларга зор. Аллага шөкер хәзер. Бүтінісіне де, шушындағы бүтін персоналға да, бүтін табибларға да, санитарларға да, санитаркаларға да, нелерге де, һәммесіне де шексіз рәхмәтлебіз жаным. Шул қадар иқтибарлы булдылар. Шушындай коллективның шушылай болуы бик шатландыра, куандыра. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Матур, жылы, яқты, тизден 45-ші мәктәп шундый булачак. Быйыл мәгариф учреждениесында капиталь ремонт башланды. Бу бинаның бөтен тарихында үткәрелә торган беренче масштаблы үзгәрешләр. Мәктәп хезмәткәрләре үз көчләре белән барысында норматив хәлдә тотарга тырышкан, ләкин барыбер кардинал чаралар тулы яңарту таләп ителгән. Бүген безнең төшерү төркеме ремонт барышын карады. 45-ші мәктәптә шау-шулы эшләр билгеле бер вакытта гына алып барыла. Мәсәлән, укучылар каникулларда булганда мәгариф учреждениесында ремонт 2 ай элек кенә башланган. За это время мы успели сделать полностью демонтажные работы, также заменили систему отопления и водоснабжения, заменили электрику, также заменили слаботочку, заменили окна, заменили двери и перешли к чистовому ремонту. Мәктәпкә быел 26 елны 40 ел тула. Biz инде бик сөйнеп кабул иттек бу ремонтны. Шуңа күрә инде тәрәзәләр дә искергән, батареялар даган, аларның барысында үзгәртәләр. Мәктәпне 2 блокка бүлгәннәр, әлегә төзүчеләр бер блогында эшлиләр, икенчесендә дәресләр үткәрелә. Мәгариф учреждениесе директоры сүзләренчә, икенче смена кертелмәгән, ләкин дәресләр расписаниесына түзәтмәләр кертергә туры килгән. Икенче сменага без чыкмадык. Балалар 3-нче дәрескә киләләр, кайракны 4-нче дәрескә, но 16 сәгатькә инде балалар кайтып китәләр өйләренә. Ремонт 1-нче каттан 4-нче катка кадәр бара. Соңгысында төзүчеләр инде финиш сызыгына чыккан. Антна ахырына кадәр барлык эшләр дә тәмамланыр дип планлаштыралар. Ә инде яңа елдан соң укучылар һәм укытучылар яңартылган сыйныфларда шөгыльләнә алачак. Кайбер кабинетлар матур итеп бизәләчәк, диварларны рәссамнар бизи. Рус теле кабинетларын бөек шагыйрьләр һәм язучылар портретлары бизиячәк. Кабинеты русского языка у нас будут оформлены в стиле русского стиля. Голубое небо, березы, портреты писателей, поэтов. Мәгариф учреждениесе хезмәткәрләре әйтүенчә, капиталь ремонт аларга туган көнгә бүләк. Киләсе елда мәктәпкә 40 ел тула. Укучылар һәм укытучылар барлык үзгәрешләргә 1 сентябрьдә бәя бирер дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Вы сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 22 по 31 декабря. ТЦ Грин. Остановка Глобус. Уфимские НИИ глазных болезней объявляют прием пациентов по предварительной записи 23 декабря с 10 до 12 часов в медицинском центре Ликон Плюс. Город Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48 комплекс. Телефон для записи 47 58 48. Что же подарить на Новый год? Интересные подарки в чайном дереве, алтайские презенты, боксы с чаем и сладостями и подарки для здоровья. Покупайте в чайном дереве, ТК 105 Новохитово, 1-й этаж.